Тәтешле районы Күрдем авылынан күренекле кешеләр сыккан. Башкортстандың халык шагыйре Әнгам Атнабаев менән Башкортстандың халык артисты Зинер Атнабаева ошында туган. Данлыклы әдип туган төяге тураһында бит был ерде матурларга тудык дип язган. Авылдаштары билдәле якташының тапкыр хүтләренә бүген дә тугры кала. Тырыш, кешелекле, намыслы, һәр яһәттән һәрәтле булгандары өчен Тәтешле районы Күрдем авылы халкы ямле, сәмле, мәгънәле гомер кисерә. Төрле милләт халкы яшиләр һәм алар иң мөһиме бер-берсе белән бик дус, бик тату яшиләр. Авыл клубы бар, врачлык амбулаториясы бар, иң мөһиме безнең территорияда эшләп бүгенге көнне матур күрсәткечләр белән яшәп килә. Карл Маркс исемендәге АПК. Илебезгә, республикабызга данлы шәхестәр тәрбияләгәне Күрдем авылы әкияти төяктә урынлашкан. Балалар өчен белем, мәдәни усак булган мәктәпте хоклангыз сәскәләр дөньяга уратып алган. Елдың кайһы мизгелендә лә бында айруса бер янәллек. Билдәле мәгърифәтсезләрен, сәхнәләрдә үлемһез рольләр тудырган артистларын, галимдәрен, шигырьдары, әсәрләре менән үзенә мәңгелек һәйкәл куйган Атнабайдарын һәр кем хөрмәт итә, олылай. Һәзер Башкортстандың халык шагыйре Галимов Сәләм исемендәге премия лауреаты, Башкорт АССР һәм Россия Федерациясеннән аткаданга сәнгать эшмәкәре. Әнгам Касимулла Атнабаев музеенда каршы алуыбызга шатлык. Көтеп алган кунакларыбыз ифратта күп. Ни өчен? Монда безнең ике музеебыз бар. Менә беренчесе Башкортстанның халык шагыйре авылдашыбыз Әнгам Касимулла Атнабаев музее. Аның без икенче залын эшләдек. Бу икенче залы крайны өйрәнү музее. Туган авылыбызның тарихын үзләштереп, менә шушы музейны эшләргә туры килде. Күрдем авылында туып үткән һәр кемнең язмышын билдәләүсе төп юнәлеш ошында билдәләнә. Кыз белән кияү Күрдемдә үй бетерделәр, читкә китмәделәр, үзебездә баштан истикәнскә 6 ел яшәк, шуннан городны яратмагач, кайтып үй бетергә булдык. Әле шулкәдә безнең авыл иң матур дип саныйбыз. Эше уңгандың ашлы уңган. Шугала уңыш коты уларды үз канаты астына алган. Яшәү, эшләү, балалар үстерү өчен бөтә шартлар бар. Шушы Күрдем авылында туып үсеп, шушы Күрдем мәктәбен бетеп, шит кәшәп китеп йөреп, күп дөньялар күргәннән соң чагыштырып, Күрдемнән дә матур авыл, табигать булмаганлыктан шушында кайтып, яңа урында үй бетереп, чыгып, өйләнеп, ике кыз үстереп яшәп ятабыз. Халкыбыз иман юлына баскас, уфуктар киңәйде, күктәр бигәйде ди авыл халкы. Күрдемдәрнең мәдәниятле, бәрәкәтле, укымышлы буындар сылбыры уңышлы дәвам итә. Уларды бүгендә рухи берлек, билем кодрәте, намус төшенсәһе гам куәһ берләштерә. 1996 елны башлап без менә Күрдем авылының дин әһелләре халык белән, хакимият башлыклары белән берлектә буны бастанып итеп, хәзерге вакытта эшләп килә. Әйтеп китәр идем, 2011 елны Гарифулла Хәзрәтнең 100 байрамын үткәрдек зурлап, һәм дә мәчет ихатасына аңа багышлап хөрмәтле агачлар утырттык. Мөфти хәзрәтләр, Талгат Таҗның хәзрәтләре килде. Бурындан улларды хөрмәтләргә, кешеләрне кесе итә белергә өйрәнгән урындагы халык. Кортлар йортында барлыгы 21 кеше тәрбияләнә. Төрле районнардан, төрле яклардан Павельсканы, Путевканы, Косяктан алалар. Шул кеше монда килә, монда төрле тәрбияләр алалар. Иң мөһиме дип әйтергә кирәк. Алар караулы, аларга тәрбияле. Тормыштың асыл тәгълиматын бәләкәйдән төшенгән Күрдем халкы борынгылар аманатына тугры кала. Тырышып эшләй, яшәй. Шугала уларның гомер хукмагының һәр бурылышы горурланып телгә алырлык. Бәхетле, ратлы, котлы. Дилара Зарипова, Эдуард Гайнанов, Тәтешле районы.